Әссәламү галәйкүм вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһү. Хөрмәтле кардәшләр, чәзвәгезнең яки чәйнегезне куегыз, Сарайның Лары каналына рәхим итегез. Бүгенге чыгарылышым булачак минем күпме укучы татар теленнән имтихан бирер. Дөрестән дә мин карап барам, ничә укучы икән үзен сыный, сыный икән татар телен белү буенча һәм куркмыйча сынагач, алар кая ул ул татар телен белү нәрсә нигә кирәк икәнлеген турында нигә кирәк хәзерге вакытта. Һәм ни әйтәсем килә, менә статистика буенча гафу итегез, менә имти бердәм дәүләт имтиханы буй бердәм дәүләт имтиханын татар теленнән 18 елда 385 укучы биргән, 16 елда 16 елда 67 укучы биргән, 17 елда 74, 18 елда 18 укучы 18 укучы биргән, 19 елда 15 укучы биргән, 20 21 елда имтихан үткәрелмәгән һәм 22 елда бер укучы биргән. Дөрестән дә 18 елда татар телен укыту 8 елда татар телен укыту бетерел билгеле сәбәпләр буенча анда уку зарури уку укыту татар телен бетерелә башлады инде һәм мәктәпләрдә татар Татарстанда мәктәпләрдә татар телен уку уку ул ихтыяри, ә болай зарур уку бетерелде, без беләбез. Һәм югары уку йортларында анда хәзер әгәр дә ниндидер дә булса ниндидер булса укырга керү өчен татар теленнән имтихан сынау үтәүгә кирәкми икәнлеген беләбез. Һәм безнең татар телен үзен сынауган кешеләр, алар үзе беренче чиратта үзе өчен сыныйлар һәм үз үзе өчен сыныйлар һәм бу хәл бик мактаулы хәл. Әгәр дә кеше үзе өчен сынаса, үзен үзенең туган телен белү туры белү яки татар телен белү буенча һәм шундый кешеләр безнең артсын артсын иде татар телен белгән кешеләр һәм үзен сынаган кешеләр татар теле татар телен беле белү белгечлеген. Дөрестән дә безнең татар теле тәхкыйк татар теле ул безнең төрки тел тел булга тел булуын аннан карап без татар телен кулланып үзбәкләр белән сөйләшә алабыз, үзбәкләрне аңлый алабыз һәм бераз без аңлый алабыз казак казак халкын һәм тагын безнең төрк халкын аңлый алабыз кайбер охшаш сүзләр белән. Безнең иң якын иң якын тагын телебез татар теле татар теле нинди телләргә иң якынлы ул үзбәк теле. Әгәр дә без татар телен белсәк, без үзбәк телен дә белербез һәм үзбәкләр белән дә аралашырбыз киң итеп. Монда Дөрестән дә, әгәр дә белмим ничек 23 елларда, 23 елда бул безнең булмагандыр БДИ татар теленнән, чөнки укучылар булмагандыр. 22 елда бер генә укучы булды. Һәм Мин бик шат, мин бик теләр идем татар теленнән БДИны имтиханнарны бирсеннәр өчен кеше укучыларның һәм укучылар имтиханны биреп Мактаулы, мактаулы, мактаулы кешеләр, татар, татар халкыннан мактаулы кешеләр булсыннар, булып, татар телен куллануны арттырсыннар өчен. Чөнки хәзерге вакытта татар телен куллануы ул кимеп бара. Һәм монда шул шул хәлне әйтеп була. Чөнки кула үзбәк теленең кулланылуы кулланылуы ур артып бара. Әмма үзбәк телендә анда Ул татар теленә бераз генә аерыла, чөнки анда лә у ул ләгъҗә үзбәк теленең ләгъҗәсендә анда махсус һәм бездә аз кулланган сүзләре бар. Чөнки менә, мәсәлән, татар татар телендә әгәр дә сөйләшәбез дисәк, үзбәк үзбәк телендә әгәр үзбәкләр әйтсәләр гәпләшәбез. Һәм менә шундый сүзләр бик ул бик күп. Безнең ләгъҗебез бар. Җирле икенче сүзләр белән әйтсәк, җирле сөйләм сүзләре бар. Һәр җирдә бар җирле сөйләм сүзләре. Ул Себердә, Башкортстанда, Оренбург өлкәсендә, Сарытау өлкәсендә, Кырымда безнең татарларыбызда бар шундый сүзләр. Һәм без төрки тел буларак безнең телне саклау саклап калуыбыз ул күпкә җиңелрәк. Чөнки безнең татар телебез ул агглютинатив телләргә керә һәм ул өйрәнү буенча бик җиңел тел. Әгәр дә Гарәп, гарәп яки кытай телләре алар бик авыр телләрдән саналса, татар теле безнең дөрестән дә бик җиңел телләрдән һәм ул әгәр дә телне өйрәнү җиңел булса, аны аны саклап калу да саклап калу да җиңел. Менә шул темага Мин сөйләшергә булган идем бүген һәм шуның белән чыгарылышым тәмам. Киләсе очрашуга кадәр. Әссәламү галәйкүм вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһү.